Салих Сайдашевның музыкасын танылган җырчылар Татарстанда, Башкортстанда һәм башка төбәкләрдә танылган артистлар үзләренең репертуарына кертеп җырлыйлар. Ләкин аның музыкасының яшәүенә көч бир, әлбәттә, яшь җырчыларның репертуарында Салих Сайдашевның әсәрләре булуы. Менә 2 ел элек Казан дәүләт консерваториясе янында аның оперный студиясе Хафизәләм Иркәм исемле музыкаль комедия куйган иде. Бу консерватория студентлары өчен тагы да бер сынау булды. Һәм менә бүгенге бәйрәмебездә шул спектакльдән бер дуэт яңгырый. Хафиз һәм Хафизә дуэты. Башкаралар халыкара конкурсы лауреаты, Салих Сайдашев исемендәге региональ конкурсы лауреаты Гөлнара Байназарова һәм Илһам Шакир исемендәге халыкара конкурсы лауреаты Илнур Байназаров. Каршы алыгыз. Akılatның tərəzəsin Ak pərdələr qaplagan Akılatның tərəzəsin Ak pərdələr qaplagan Azan tavşı ya